Нәрсә соң хидаят? Хидаят ул туры юлдан бару, ягъни хаклык юлыннан алып бару, хаклык белән яшәү, ялганнан ерак тору. Бүгенге көндә дә бит инде бик күп ялган, шулаймы? Шушы ялган арасыннан хаклыкны табу кайбер вакытта безгә авырлаша. Чөнки телевизордан да, интернеттан да, гәзитләрдән дә кайбер бик күп ялганлыйлар. Һәм шушы туры юлны табу, хидаят юлны Аллаһ Тәгалә безне туры юлда алып бару кыенлаша. Әмма Аллаһ Тәгалә тауфик бирә икән, хидаяткә туры юлга бастыра икән, ул күңелебезне ачачак. Безгә дөресен сөйләүче кешеләрне җибәрәчәк, кулыбызга дөрес китаплар килеп керәчәк. Һәм бигрәк тә инде дөрес юлны табырга ярдәм итә ул нәрсә? Пәйгамбәребез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең китабы һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре. Шуңа күрә күбрәк Коръән укыйбыз икән, мәгънәләрне төшенәбез икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тормыш юлын өйрәнәбез икән, безгә шушы хаклыкны табу күпкә җиңеләя.